Шушы хәрәкәттә милләтне саклап калу, туган телебезне саклап калу, үстерү өлкәсендә безнең юлыбызда бик күп киртәләр булды. Һәм ул киртәләрнең күбесе Мәскәүдән һәм бигрәк тә Россия Дәүләт Думасы тарафыннан һәм Россиянең Мәгариф һәм фән министрлыгы тарафыннан эшләнде. Монда бик күп нәрсәләр турыдан-туры бәйле иде министрлыкның башында җитәкчелегендә кем булуы. Менә соңгы вакытта Ливанов булды һәм ул вакытта безнең тарафка шактый тискәре, безнең өчен кулай булмаган карарлар җибәрелде. Без алар белән бәхәскә кирдек, үзебезнең таләпләребезне куйдык, үзебезнең бурычларыбызны билгеләдек һәм безнең кайбер җиңүләребез дә булды. Мәсәлән, күптән түгел генә мәктәпләрдә рус телен укыту буенча концепция әзерләнгән иде. Ул концепциянең беренче вариантында гомумән мәктәпләрдә бөтен фәннәрдә бар тик рус телендә генә укытылырга тиеш дигән сүз абзац бар иде, пункт бар иде. Без аңа каршы чыктык һәм үзебезнең теләгебезгә ирештек. Әмма ләкин бөтен җирдә дә нәкъ безнеңчә булды дигән сүз түгел. Бигрәк тә бердәм дәүләт имтиханы. Без инде менә 10 елдан артык бердәм дәүләт имтиханын үзебезнең туган телебездә, милли мәктәпләрдә укучы балалар өчен туган телебездә бирү таләбен куябыз. Әмма ләкин шушы көнгә кадәр моңа ирешә алганыбыз юк. Һәм бу яктан караганда Мәгариф һәм фән министрлыгы безгә һәр вакытта каршы килә. Аларның саны китсәң бик күп, әмма ләкин менә хәзер яңа министр билгеләнгәндә, без аны бик тә борчылып кабул иттек. Чөнки беренчедән без аның биографиясын өйрәндек. Моңа кадәр аның мәктәпкә нинди мөнәсәбәте булган, милли мәгарифкә нинди мөнәсәбәте булган, безнең милләтләрнең тарихына, милли традицияләренә нинди мөнәсәбәте булган, без шулар белән кызыксындык. Чөнки без күп милләтле илдә яшибез һәм безнең һәрбер милләтнең үзенең милли мәгариф системасы булырга тиеш дип без алга сөрәбез. Әмма ләкин яңа министрыбызның биографиясын өйрәнгәннән соң без аның бик күп дини оешмалар белән, дин тарихы белән бәйле булуын белдек. Һәм бүгенге көндә безгә күптән түгел генә патриарх Кирилл да килеп китте. Безгә менә бер ел элек Феофан килде. Һәм аларның фикерләре, аларның алга сөргән фикерләре һич кенә дә безнең милли мәгариф файдасына түгел. Аларның ниятләре киләчәктә безнең мәгариф системасына православ динен кертү, православ дине дәресләрен кертү. Без моңа кулыбыз, аягыбыз белән каршы, чөнки без күп милләтле республика. Безнең һәрбер сыйныфта төрле милләт балалары, төрле дин тоткан ата-аналарның балалары укый. Әгәр дә без православ динен кертә башлыйбыз икән һәм ислам динен янәшә кертә башлыйбыз икән, безнең анда төрле каршылыклар килеп чыгыра мөмкин һәм безнең балалар арасында төрле ризасызлыклар, аңлашылмаучылыклар килеп чыгарга мөмкин. Булар берсе дә безнең файдага түгел. Шуңа күрә без моны бик тә борчылып кабул иттек.